Сәлам, дусларым! Ә мин Кызыл диңгезгә килдем. Кызыл диңгез җирдәге иң җылы һәм тозлы диңгезләрнең берсе. Шулай ук ул иң чиста диңгезләрдән санала. Кызыл диңгездә бик күп төрле балыклар яши. Ә балыклар җир йөзендәге иң беренче умырткалы хайваннар. Сөбханалла, нинди матур балыклар йөзә! Балыклар, минем дә диңгездә сезнең кебек оста итеп йөзәсем килә. Әлбәттә. Без бит һаман суда. Ә синең аякларың бар. Әйе, син җирдә дә йөри аласың, суда да йөзә беләсең. Ә бездә канатлар гына бар. Шуңа күрә без суда гына яшибез. Сезнеке кебек минем әле койрыгым да бар. Хәзер мин дә суга керәм. Ярыш үткәрербез. Кайсыбыз иң яхшы йөзүче исемен алыр икән, ә? Кызганыч, бүген ярышны үткәреп булмас шул. Безгә китәргә вакыт. Без көн саен монда йөзеп киләбез. Ярар алайса, иртәгегә кадәр, матур балыклар. Адаша күрмәгез тагын. Балык суда адашмас. Ай-яй, ничек шәп! Сез дә татар халык мәкальләрен беләсез икән. Хуш, хуш, нәни юлбарыс. Сау бул, Ромай. Хушыгыз!